шит ил фильмынан алынган кадр дип тә уйлап була, әмма бу Татарстанның санитар авиациясе эше. Менә әле дә вертолет эшендә авыру кеше. Баш миенә кан сауган пациентны буадан РКБга 35 минут эшендә китереп җиткерәләр. Машинада ул бу араны 4 сәгать узар иде. Санавиация хезмәткәрләре 20 минут эчендә республиканың теләсә кайсы районына барып җитәргә әзер. Вертолетлар вакытны ким дигәндә 2-3 мәртәбә киметә. Сэкономлены на доставке. Яңа калдырылган вакыт дәвалану процессына да яхшы йогынты ясый. Уңай нәтиҗәгә дә фаразлар да ышанычлырак була. Санитар авиация берничә юнәлештә эшли. Ерак районнардан авыруларны РКБга китерә, кирәк икән шунда ук белгечләрне дә илтеп куя. Моннан тыш тәҗрибәле табиблар төрле торак пунктларда эшләүче коллегаларына онлайн киңәш бирә. Во всех отделениях. Һәрбер реанимация бүлегендә IP камера урнаштырылган, шулар аша авыруның хәлен белеп, кыяфәтен күреп була. Видеоконференц элемтә, телефон аша киңәш бирү булары күптән җайга салынды, барысы да авыруның хәленә карап. Булар барысы да сәламәтлек саклау ил күләм проекты буенча эшләнә. Шул максаттан елына Татарстан 30 миллион сум акча бүлеп бирсә, федераль бюджеттан 70 миллион. Былтыр вертолет белән 150 очыш ясалган. Быелга безнең күбрәк планлаштырылган, ун эвакуацияга күбрәк. Без Шаллы төбәгендә тагын бер локация эшләргә уйлыйбыз. Анда да безнең филиал булыр дип көтелә. Әлегә санитар авиациядә 2 вертолет оча. Планда тагын бер ансат вертолетын сатып алу. Ул төнлә дә очарга мөмкинлек бирәчәк. Алия Хайретдинова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Яз яхшы хәбәрләр алып килә. Яңа Гасыр каналында дөнья күргән Җылы эзле фильмын кабат карарга телисезме? Күп санлы тамашачылар соравы буенча фильмның барлык серияләрен хәзер tnv.ru сайтында карарга була. Республиканың барлык төп хәбәрләрен, тапшыруларны һәм фильмнарны иң яхшы сыйфатта TNV YouTube каналында карагыз.